Хәзерге вакыт. Үткән сайын гомер караңгырак, усалрак һаман бураннар. Жанда тартмый, канда тартмый бүген, ерак аягына туганнар. Аларның тик файдалысын гына үз күрәбез, якын итәбез. Ярлыларын җиде ятлар кебек, сәламендә алмый үтәбез. Ничек син? Исән? Энекәш, яшәргә урын юк. Бераз синдә турсам буламы? Миндәме? Авылда йорт буш. Бәлки, шунда кайтырсың. Син мине гаеп итмәссеңме? Туганым дип дәшсәм әгәрдә, нишләтте бу каһәр суккан заман? Нигә төштек мондый хәлләргә? Син мине гаеп итмәссеңме? Туганым дип дәшсәм әгәрдә, нишләтте бу каһәр суккан заман? Нигә төштек мондый хәлләргә? Беребез дә гөнаһсыз түгел, ялгышабыз. Тик вакытында төзәткән булсам, башкача булган булыр иде. Күрим дисәң ерак туганыңны, мал бүләргә чыксын җай гына. Мин дә сезнең нәсел әле диеп, эттә килә яныңа. Бер-беребез өчен яну көю, сөенүләр күптән онтылган. Көнчелекнең суык төтеннәре бәгырьләргә таштай утырган. Син мине гаеп итмәссеңме? Туганым дип дәшсәм әгәрдә, нишләтте бу каһәр суккан заман? Нигә төштек мондый хәлләргә? Бөтенесен күреп үсәләр бит, рәнҗемәсме безгә балалар? Сүнеп бетсә нәсел учаклары, алар каян җылы табарлар? Син мине гаеп итмәссеңме? Туганым дип дәшсәм әгәрдә, нишләтте бу каһәр суккан заман? Нигә төштек мондый хәлләргә? Син мине гаеп итмәссеңме? Туганым дип дәшсәм әгәрдә, нишләтте бу каһәр суккан заман? Нигә төштек мондый хәлләргә? Нигә төштек мондый хәлләргә?